үзебезнең шушы гореф-гадәтләребезне алып барып, дәвам итеп, олы яшьтә генә кешеләр өчен генә түгел, яшьләр өчен дә шушы гореф-гадәтләрне белсеннәр, аңласыннар һәм курбан ашын татып карасыннар өчен булган бүгенге безнең чара. Әгәр дә кайсыгыз белмәгән булса, безнең бүген ризыклана торган ризыкларда иттә курбан ризыгы, курбан ите булачак. Ассаламу алейкум, друзья, здравствуйте. Хочу сказать, что сегодняшний вечер в штабе татар посвящен важной теме, духовной теме, связанной с прошедшим праздником Курбан-Байрам. И, на мой взгляд, очень важно обсуждать, вспоминать, касаться этих вопросов, так как сегодня многие из татар, из других этнических мусульман очень мало знают о своей религии. Также не мусульмане с исламом практически не знакомы в основном. И, наверное, очень здорово рассказывать действительно об истинных ценностях ислама. Они действительно высокие, важные, касаются каждого человека. Кан тамчысы җиргә тамгынчы хәтлектә курбан чалучының гынахасын Аллаһ Тәгалә гафу итә ди. Менә бөтен әйбер җәмәгать юнәлтелгән шушы безнең ихласлыгыбызны һәм Аллаһ Тәгалә дә безнең калбыбызны тикшерә, безнең йөрәгебезне тикшерә, без нинди ният белән, без нинди ихласлык белән шушы курбанлыкларны чалдык. Кай вакытта шулай кешеләргә әйтәсең, курбан чалдыңмы? Юк, минем бу елны акчам юк диләр. Бу елны мин курбан чала алмадым диләр. Курбанлык 5-6 мең, 7 мең, 8 мең, 9 мең, 10 мең шамасы. Курбан айы килеп җиткәч, курбан чаларга килеп җиткәч, менә шундый хәл сизгәнегез бардыр. Акча жалкы. Акча юк. Тегенә түләргә кирәк, моны түләргә кирәк. Эй, ярар инде, киләсе елга чалам. Эй, ярар инде. Бу елны инде килеп чыкмас инде, ишлай ел сайын кеше тарта да, суза. Бу елны килеп чыкмады, киләсе елга килеп чыкмады. Ярар инде, картайгач, мин әле пока яшь. Ләкин берәрне кием алганда аңа 20 мең генә жалкы түгел. Бензинга салганда, берәр кафеда утырганда, шунда 5 мең калдырып китсә китә ул. Ләкин Аллаһ ризалыгы өчен курбан чалырга аның кулы күтәрелми, аңа авыр. Менә шуңа күрә шушы курбан безнең дөрес аңларга кирәк, бу безнең ихласлыгыбызны тикшерә. Бу безнең Аллаһ Тәгаләгә үзебезнең ризалыгыбызны һәм үзебезнең Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллегебезне, чөнки кайчандыр Аллаһның ризалыгына ирешер өчен, Аллаһның ризалыгын алыр өчен Ибраһим алейхиссалам үзенең малайын да курбанлыкка китерергә риза булган иде. Минем исемем Рамил, мин Бауман университетының 2-нче курсында укыйм. Һәм штаб татарда мин беренче тапкыр түгел инде. Мин үземне монда өйдә сымак хис итәм. Чөнки татар теле минем өчен бик мөһим нәрсә. Татар телендә кеше белән аралашу минем өчен яусыман. Дәү әби, бабай, әти, сөйләшкән телне онытмаска кирәк. Бүгенге кич минем өчен иптәшләр белән күрешү, ашау, аралашу, чәй эчү, татар телендә җырлар җырлау. Бу минем өчен яу. Да, нас проверяет Всевышний Аллах, нас каждый год нас проверяет тем, что мы можем пожертвовать ради нашего Творца, который дал нам все в этом мире. Дал нам супруг, дал нам детей, дал нам трапезу, дал нам дом, в котором мы спокойно проживаем, дал нам спокойную жизнь, дал нам здоровое тело, здоровые руки, глаза, уши, ноги, свободную речь. Ведь пророк Моисей, если знаете, да, пророк Муса, алейхиссалям, у него были проблемы с речью, он постоянно у Всевышнего Аллаха просил, чтобы у него не было проблем с речью. У него в детстве он обжег язык, из-за этого он тяжело говорил, он даже не мог донести правильно до людей свою речь. Ведь вот это вот благо, которое мы имеем на сегодняшний день, это все по милости Всевышнего Аллаха. И поэтому пророк Мухаммад саллаллаху алейхи наставлял нас все время смотреть не выше кто нас, а кто ниже нас. Про штаб татар узнала совершенно случайно и попала тоже совершенно случайно. То есть собрались с подругами на татарский диктант, там встретили главного Гульнару Ярулину, которая нас пригласила, и в связи с чем мы попали сюда. Здесь достаточно очень крутая организация в плане
она объединяет, расширяет границы, и здесь есть поддержка между собой, за счет чего татары все сплотились и достигают своих целей. Сегодня было достаточно интересное мероприятие, посвященное Курбан Аш кичәсе, и в связи с чем штаб татар показал, что он чтит все традиции татар, и тем самым молодежь собирает и показывает, что традиции не устарели и необходимо их чтить, и в то же время он помогает продолжать общаться между собой и показывать о том, что в Москве они не одиноки и могут рассчитывать друг на друга, и поддержка, и помощь, и просто общение. Тут же также знакомятся, создают семьи, поэтому штаб татар для меня очень знаковое место, и каждый раз сюда прихожу прям с радостью, с любовью, и понимаю, что приходишь сюда как домой. Показатель нашей веры, показатель нашей искренности, то, каким образом мы верим во Всевышнего Творца, то, каким образом пытаемся мы его отблагодарить за те яства, которые он нам дал. Ведь в самых тяжелых ситуациях, когда кто-то уходит из наших родственников, близких, когда мы что-то теряем, мы в ту же секунду вспоминаем нашего Творца. В ту же секунду бежим в мечеть и пытаемся просить у Всевышнего Аллаха, чтобы Он нам дал то, что мы потеряли. Кызганычка каршы жамаат, без шушы ауыр хәлләребездә Аллаһ Тәгаләне искә төшерәбез, кыен булган вакытларда Аллаһ Тәгаләне сорыйбыз, ләкин инде шушы безнең кыенлык бездән киткәчтен без онытабыз. Минем исемем Динә, мин Мәскәүгә күптән түгел генә студент булып укырга килдем. Әлеге штабта мин беренче тапкыр штаб турында дусларымнан белдем һәм миңа монда әлбәттә бик ошады. Бүген чын татарча ашка килдек, хәзрәттән вәгазь тыңладык. Мин бик күп яңа татарча белүче дуслар таптым һәм моңа әлбәттә бик ошады. Монда чын милли рух, атмосфера, милли ризыклар, матур татарча җырлар. Булар миңа әлбәттә бик ошый һәм минемчә әлеге татар милли рухын үстерергә кирәк, әлеге чаралар ешрак уздырылсын иде дигән теләктә калам. Сейчас нет пророка Мухаммада среди нас, он давно ушел с этого мира, но мы все проходим путь молодости, и поэтому знайте это, молодой возраст, и когда у человека немного начинает подниматься вера, его понимание вечности ахирата, тут как тут приходит шайтан и пытается сбить этого молодого, потому что ему невыгодно, потому что на этого человека падает милость Творца, прощение Всевышнего Аллаха. Чеки яшьлек вакытта динне аңлап, дин буенча яшәү бик кыен һәм моның әҗре дә бик күбрәк. Чөнки аллайган вакытта, аллайгач инде сен телисеңме, теләмисеңме, сиңа барыбер анда барырга, тәүбә кылырга, бер хәзрәт әйтә, эчкән эчемлекләр эчелгән инде ди, аллайгач ди, сине дә инде теге капма каршы кешеләр дә сине инде бик теге таләп итмиләр ди, шуңа күрә инде тәүбә юлынан бүтән юл юк ди. Первый раз сюда пришел, меня привел мой друг, который тоже учится вместе со мной в университете. Мне очень понравилась атмосфера, очень дружелюбная, приятная, с национальным колоритом. И было очень удивительно узнать, что в Большой Москве есть такое место, где могут собраться татары, посидеть вместе, пообщаться на родном языке, поесть национальной кухни и познакомиться со своими земляками из других частей города, университетов и работы. Хотел бы вам пожелать, да, вот таких встреч, чтобы было больше, чтобы хотя бы понемногу вот на таких мероприятиях, на таких встречах мы могли говорить о религии. Я хотел бы поблагодарить организаторов, да, людей, которые прикладывают эти усилия, то, что, да, альхамдулилля, в центре Москвы люди могут собраться, да, и именно вот почему рассказал половину на татарском, половину на русском. Люди, которые даже не понимают татарский язык, они могли прийти, послушать, да, и что-то для себя взять. И в будущем, я надеюсь, эти люди тоже будут вместе с нами в наших рядах. И менә шушы безнең элек-электән калган шушы татар гырыф гадәтләре сакланып килгән, шушы безнең
гадәтләр белән динебез алга барган, динебезне саклап калганнар, шушы безнең әбиләребез, бабайларыбыз үз вакытына күпме тырышлык куйганнар, безгә дә шушы форсатны куллана алып, динебезне алга алып баручылардан булып, бердәм матур шундый чараларда җыелып, яшәүләребезне Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Татар штабы татарларга бик буыша. Мы находим здесь своих друзей, которые живут в нашей республике, которые сейчас просто учатся в Москве. Сейчас мы студенты в Москве, но мы знаем, что татарский народ, Татарская республика, Республика Татарстан, татарский язык для нас это душа, для нас это самое важное в жизни. Сезне һәр вакыт бу безнең өйдә без сезне күрергә бик шатбыз. Сезне һәр вакыт кунакка көтеп калабыз. Безнең социаль челтәрләрдә бездә кирегез, безне карагыз, штаб татар дип Инстаграмда, Фейсбукта, Контактта ясагыз, анда без бөтен җирдә бар. Шулай итеп, бу өйдә без матур итеп җыелабыз, татар телендә сезгә сөйләшергә һәм аралашырга мөрәҗәгать итәбез. Һәр вакыт шулай монда җыелып, сез монда татар телендә сөйләшә аласыз. Бу сезнең татар ие Мәскәүдә булсын дип әйтсәм була да инде. Һәм монда шундый татар ие булганда безнең бик күп дуслар Мәскәүдә бик күп дуслар белән аралашабыз һәм бөтен җирдә менә бүген студентлар һәм яшьләр җыелалар да бер-берсенә яңа дуслар табалар. Бу безнең өчен иң төп цель дип әйтсәм шулай була һәм максат рәхмәт һәм сез моннан бу өйдән чыгып 5 яңа кеше белән танышсагыз, бу безнең инде төп максатыбыз. Я очень благодарен Всевышнему, благодарен тем, кто сегодня организовал этот вечер, что в такой доброй, позитивной атмосфере была возможность послушать интересную проповедь Хазрата, увидеть в том числе знакомые лица, услышать татарскую речь. И хочу пожелать всем нам, чтобы в рамках штаба татар и в рамках других организаций организовывались такие полезные вечера, связанные с просвещением, сознанием, с высокими духовными задачами. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أشبه ساعة أشبه كان كورين كلمات أرن أسفزنا كي رحمة وقبل دان قلب أجر صوبلارن سيكل بيعمر بز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم ورهنا عنا أحل بيت سحمر رحلارنا خلفاء الراشدين أبو بكر عمر عثمان علي رضي الله عنهم رحلارنا يشتر رحلارنا شألاندر Шуна кемнәр скул күтәреп кылып утыра күңелләре безнең мәйетләр бар. Кемнәргә бездә белән бурычлы, кемнәр бездән дә мохтаҗны бата. Җидевон әби бабалар, ата-аналар, ирһәм кыстыганнар бу дөнья йөзендә ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ кәлимәсен үз хузурына китүче мәйетләр рухларына иштереп кылган шатландыр. Каберләрен нурландыр, кабер газабын сакла, кабер тормышларына җиңлекләрне насип әйлә. Я Раббым, Аллаһым, ашбу шавран курбаннарына кем исеменнән ниятәр белән чалган булсалар, шул ниятәрдән дәлеп кабуллардан кылып, үзләренә, гаиләләренә тынычлык, малларына кәсепләренә бәрәкәт, балаларында фикерләр насип әйлә. Ашбу булынды, Я Раббым, Аллаһым, шарага биргән мөмкинлекләрне, ашбу мәҗлесләрне җыеп үткәрүчеле бәндәләреңә, Я Раббым, Аллаһым, кабуллардан кылып, нинди ниятәр белән ниятьләренә бәйләп, шул ниятьләренә кабуллардан кылып, әҗр савапларын күрүләрен насип әйлә. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب والحمد لله رب العالمين الله أكبر